Башкортостан башлыгы Ради Хабиров Өфөнең иң зур баксасылык җәмгыятьләренең берендә фельдшер-акушер пунктын асырга тәкъдим итте. Һаумагыз эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Һаулык һаклау министрының беренче урынбасары Гөлнар Зиннурова. Һаумагыз Гөлнар Фатына. Һаумагыз. Гөлнар Фатына, шулай итеп, башлыгыбыз Өфөнең иң зур баксасылык җәмгыятьләренең берендә фельдшер-акушер пунктын асырга тәкъдим итте. Әле билдәләндеме, кайһы баксасылык җәмгыятен бәхетле итәһегез? Был тәкъдимне без бик тиз генә эшкә алдык һәм был һорау әле эшкәртелә. Иң беренче тәкъдимнәрнең береһе безнең ОМПО баксаларында асыл бындай фельдшер-акушер пунктын. Әмма ләкин безгә уны күп урыннарда әле бергә карап, уның дөрес булуы һәм менә шул урында беренче фаб тиеш булуы турында раслангандан һуң без был эштә башкарасакбыз. Нимәнән сыгып һайлайһыгыз? Талаптар ниндидер бармы? Унда кеше күбрәк яшәргә тиешме? Мин уйлыйм, иң беренче талаптарның шуныһы бар. Бына күп баксаларда бит инде хәзер кешеләр үзенең гел яшәй торган урыны итеп һайлай. Баксаларда, күп баксаларда бар хәзер зур өйдәр, халалар, унда балалар туалар, балалар үсәләр, бына шулда күз уңында тотыласак. Чөнки ел әйләнәһендә кайһы ердә күбрәк кеше яшәй, шул күз уңында тотыласак. Әлбәттә, һез дөрес әйттегез, сынапта хәзер баксаларда ел әйләнәһенә яшәгән гаиләләр күп. Әлеге вакытта бындай гаиләләр кайда медицина хезмәтләндерү ала һуң? Ничек гомумән улар табибларга мөрәҗәгать итә? Кала исендәге үзләренең элекке йөргән дәваханаларына мөрәҗәгать итәләр. Әгәр дә фаптар булһа, фельдшер-акушер пунктлары медицина ярдәме якынлаша алар. Якынлаша. Ашыгыс ярдәм кирәк булганда инде безнең ашыгыс ярдәм һәрбер баксага барып итә. Һәм бу нинди мөмкинлек бирә баксаларда ошондай фаптар асу? Бына үҙегеҙ әйтеп киттегеҙ бит инде, иң беренсе кешеләргә мөрәҗәгать итү, медицина ярдәме кәрәк булганда, һәм был медицина ярдәмен тизләтеү, якынайту кешеләргә. Һәм якынайту дигәндән республикала беләбез, үткән елда үзенә күрә фельдшер-акушер пункттарын асу юлы дип тә билдәләп булыр ине, чөнки байтак кына төрле райондарда ошондай пункттар асылды. Был эш быел дәвам итерме? Әлбәттә, был проекттар инде хәзер тамамлануга табан, әмма ләкин быел да бар. Ундай асыласак фаптар үткән ел дөрес итеп әйттегез, безнең бик күп фельдшер-акушер пункттары асылды, бөтә республика күләмендә уларның ханы 134 ел булды, бер ел эчендә. Бына инде 22нче елдан алып әйткәнсә, уларның ханы 500-гә якын хәзер. Быел инде 6 фельдшер-акушер пункты асыласак. Демәк, бұл программа яйлап тамамлануга бара. Шулай да Башкортостанда бына 500-гә якын фельдшер-акушер пункты яңартылган. Фельдшер-акушер пункттары барлыкка килде, эшләйдәр. Эшләй икән, демәк, онда белгечләр дә кирәк талап ителә. Белгечләр менән яңа фельдшер-акушер пункттары тәэмин ителгән. Олар һәммәһе лә эшләй. Бына белгечләр менән тәэмин итүдә безнең бит республикабызда беләүсә медицина колледждары күп эшләп килә, һәм уларның берничә филиалы асылды. Уларның күбеһе үткән елда асылды. Дәүләт программалары ничек ярдәм итә ошо белгечләрне авылларга кайтару җәһәтеннән? Дәүләт программалары әлегә дәвам итә. Олар авыл фельдшеры, авыл табибы дигән программалар әлегә бар. Суммалар шул ук каламы? Әлеге көнгә шул ук кала. Иткә төшереп китһәк, миллионга сәтлем шикәре. Фельдшердарның 500 һәм 700, ул төбәктең ераклыгына карап, кеше һанына карап, табибларның 1 миллиондан 3 миллионга тиклем. Шулай ук ераклыктан карап, кеше һанына табып карап. Гөлнар Фатына, тагыла шундай зур яңалык булды быел республиканың яңа елды каршылаган вакытында. Рәсәйдә тәүгеләрдән булып
дигән мәгълүмат менән башланып китә, ул дигән һүзләр менән башланып китә. Башкортстанда модульле хатын-кызлар консультацияләре асылды. Аңлатып китәйек әле, ул нимә була? Әлбиттә, бик дөрес мәгълүмат. Безнең гаилә милли проект күләмендә эшләп килә федераль проект әсәлекте, балалыкты һаклау дигән һәм бына был проекттарның күләмендә безнең республикабызда 15 хатын-кыз консультацияһы асу каралган. Безнең республика бик дәррәү кереште был эшкә һәм бына үткән елның адагында безнең 11 районында республикабызның яңыртылган элекке фельдшер-акушер кабинеттары нигезендә хатын-кыз консультациялары эш башланды. Уларды бына ханабут был Нуриман, Краснокама, Мәсетле, Балакатай, Тәтешле, Бұрай, Шаран, Благовар, Бишбүләк, Миякә, Йәнсура райондарында. Бына инде әлеге елдың февраль айында безнең өр-яңы модульле 4 хатын-кыз консультация асылды. 4 районда республикабызның был Салават, Караидел, Балтас һәм Хайбулла райондарында. Бына һез һанап үткән райондарда әле Башкортстанның географияһын караһаң, күбеһе Өфөнән алыс райондар. Был шундай талаптан сыгып һайландымы? Әллә башка талаптар бар инеме ошо консультациялар тап ошо районда булырга тиешлеген? Был талаптарның иң тәүгеһе ул кәрәклеге. Кәрәклеге һәм безнең хатын-кызларыбызга, балаларга был ярдәмде якынайту. Был ерак төбәктәрдә был заманса җиһазландырылган, яңыртылган хатын-кыз консультациялары яисә яңа модульле консультацияларның кәрәклегеннән сыгып, был райондарда тәгаенләнде асылуы был консультацияларның. Димәк, улар заманса җиһазландырылган, бына һез үзегез әйтеп киттегез улар. Иң һуңгы заман талаптарына ярашлы җиһазландырылган. Нисек тиеш улар безнең әлеге көндә җиһазландырылган, улар шулай җиһазландырылган. Бына әйтеп үткәндә, уларда куерлык өчен 3000 данага якын җиһаздар, заманса җиһаздар алып кайтылган һәм уларга тапшырылган. Гөлнар Фатина, гадәттә бына шундый хатын-кыз консультациялары ул хатын-кызларның үзләренең биләмәһе һәм кабул итәбез, әмма бу бит гаилә сәламәтлеге өчен, гаиләнең сәламәт булһын өчен эшләнгән үзәктәр дип әйтергә кирәк. Балалар өчен, гомумән гаилә сәламәтлеген һаклау өчен Башкортстанда нинди проекттар, нинди программалар бар? Әлбиттә, безнең бу проекттар республикабыз күләмендә бик күп. Әлбиттә, менә мин үзем һаулык һаклау өлкәһендә әйтәм, уларның иң зур проекты, бына әйтеп үттем бит инде, гаилә дигән милли проект, уның күләмендә эшләгән федераль, региональ проекттар, әсәлекте, балалыкты ныгыту, һаклау проекттары. Был яһәттән инде әлбиттә безнең әйтеп үткәнсә хатын-кызлар консультациялары яңартылды, яңа модульле консультациялар куелды һәм бына безнең республикабызда яңа балалар поликлиникаһы күпме тапшырылды. Яме үткән елда, әлеге менә быел уларның араһында безнең Благовещенск калаһында яңа поликлиника балалар өчен, Бакалы районында поликлиника тапшырыласак, балалар өчен бик күләмле эштәр башкарыла безнең һаулык һаклау өлкәһендә. Шарттар әйбәт булһын дип, унда кешеләрнең гаиләһе менән киләһе килһен, үзләренең һаулыктарын тикшерергә, үзләренең һаулыктарын ныгытырга, кәрәк икән тиеш булган дәвалар алырга. Һәм әлбиттә инде был төрле белгечләрнең сыйфаты. Был күләмдә инде без бик тыгыз эшләйбез безнең үзебезнең медицина университеты менән.
Унда белгечләрне, табиб белгечләрне әзерләйдер. Һәм инде бына безнең медицина колледжларында ла урта белемле медицина хезмәткәрләрен әзерләйдер. Без моны был өлкәлә бик нык тыгыз бәйләнештә һәм шулай ук тәэмин итү белгечләр менән әлеге вакытта һәйбәт дип әйтер инем мин. Һәм Башкортстанда яңлышмасам тәүгеләрдән булып тап урта һөнәри уку йортларына, медицина колледжларына максатлы юнәлтмә бирү тәҗрибәһе башлангайны. Әлбәттә, был эштә алып барыла, уларның юнәлешләре бик күп һәм был эш белән без канәгать. Медицина университеты менән хәзер бына максатлы укыту булырга тиеш медицина университеты студентлары арасында. Унда ла ул юнәлеш бар, ул дәвам итә. Әлбәттә, теләгән укуга керүчеләр уның белән куллана. Гөлнар Фатуна, бына сынапта ошондай зур программалар алып барыла, зур эшләр эшләнелә, һәм бу федераль проект диергә мөмкин. Тамашачыларыбызга нинди теләктәрегез булыр? Ошондай федераль проектыннан файдалану өчен безнең үзебездән нимә тора һуң? Нимә эшләргә тиешбез? Иң тәүдә безнең үзебездән безнең сәламәтлегебезгә, үзебезнең гаилә әгъзаларының сәламәтлегенә бик игътибарлы булып, һәр вакытында тиеш һорауҙарҙы биреп, табиптарға тиеш яуаптар алып, сәламәтлегебеҙҙе нығытып тору мотлаҡ. Һәм әгәр дә һорауҙар хәл ителмәһә, ҡайҙа мөрәжәғәт итергә мөмкин? Ҡыҙыу линия мөғәйен дә барҙыр Һаулыҡ һаҡлау министрлығына. Беҙҙең бер нисә ҡыҙыу линия, улар һәммәһе лә беҙҙең һәр бер дауаханала күренеп торған урында яҙылып ҡуйылған. Был турала бер ниндәй ҙә ҡытлыҡ юҡ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, әңгәмәгеҙгә. Шулай итеп, был федераль проекттар менән иң мөһиме беҙҙең республика халҡы тулы кимәлдә файҙаланһын. Шулай бит. Теләге булып файҙаланһын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Һаулыҡ һаҡлау министрының беренсе урынбаҫары Гөлнара Зинурова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.